Исәнмесез, минем исемем Әмир Хәбибуллин. Мин хәзер Торонтода яшим. Җәмәгать сәлам, исемем Фәрхәт. Фәрхәтнең Фәрхәте түгел инде мин. Ләкин менә Казаннан Фәрхәт исемле берәү. Сәлам дуслар, минем исемем Ленар Мөхәммәдиев һәм мин Америка Кушма Штатларының Питтсбург шәһәреннән Монреальгә килдем. Менә бу Сәләт Монреаль авылына килдем. Без бында 3 көн үткәрдек. Безгә бик ошады. Монреальга халыкара конференцияга килдем. Монда Сәләт Монреаль исемле шундый шәп алан бар, шул вакытта узуын ишеткәч, әлбәттә балалар белән тәҗрибәмне уртаклашырга булдык. Сәләт Монреаль беренче тапкыр үтә. Һәм бу Төньяк Америкада океанның аръягында яшәүче татарлар өчен бик зур вакыйга. Сәлкешләр шул ук сәләтле һәм айдаманнар шул ук. Ул да алар да сәләтле. Сәләттә 2 көн монда Монреальда уздырдым. Бик шәп, проект яшәсен, дәвам итсен. Киләчәктә Сәләт Монреаль Канадада гына түгел, Америкада үтер дип өметләнәм. Сәләтләргә, сәркешләргә, айдаманнарга һәм һәммә татарларга барысына уңышлар телим. Сәләт! Шә! Бу тугры юлдан барып бәлки бер 10 елдан